Шушы көннәрдә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында «Полиционер» музыкаль комедиясенең премьерасы үтә. Күңелле мизгелләрне хәбәрчебез дә күреп кайтты. Исеме туры килмәгән идеал исемле участок милиционеры переаттестация үтеп полиция хезмәткәре булырга хыяллана. Отделда иң түбән күрсәткечләр биргән участок милиционеры санала. Ә озакламый переаттестация. Әгәр тиз арада күрсәткечләрен яхшыртмаса, идеалның бар хыялы челпәрәмә киләчәк. Ә премьераның әзерлегенә килгәндә спектакльнең режиссеры Туфан Имаметдинов былай ди. Театрда беренче спектакль без ничек спектакль без дип әйтәм, чөнки без команда белән эшләдек. Хореограф белән, рәссам белән, рәссам безнең Питердан инде, Санкт-Петербургтан Екатерина Галактионова, хореограф Марсель Нуриев. Без эшебез бу спектакльне куйшылар инде дип әйтсәм була, әмма күп кенә кешеләрдә театрда безгә бик булыштылар. Алар булмаса бу спектакльдә булмас иде дип уйлыйм. Менә актерлар белән дә эшләү бик уңайлы булды. Бу минем быел шушы сезонда беренче премьерам. Аллага шөкер. Мин уйныйм мәктәптә, авыл мәктәбенең пешекчесе Җәмилә ролен. Барысын да сөйләп бетермим инде. Оркестрның җитәкчесе Ильяс Камал хәтта милиция киеменнән булачак, ләкин аның хикмәте бар. Кәрим Тинчурин театр репертуарын байыткан «Полиционер» спектакле әле озак еллар сәхнәдән көлдерә-көлдерә тамашачының гомерен озайтыр дигән теләктә калабыз. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.